Көзілі күңел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, көзге көз қарашып тапшыруында. Салқынларыны яратабызмы? Яратырға керек. Көзнің салқынрақ күнлері білән яши башладық. Әне үшін яратырға? Жәйнің, жылы күнләрінің қадірін білір үшін. Вақытыбызның да қадірін білір үшін. Әйтәләр бит әле халық тілінде. Кешеләр артыннан ияреп йөгермә, мақсатларың артыннан йөгер. Барына да ирешерсең диләр. Шулайрак башлыйм, аңларсыз яшен икәнен бүгенге тапшыруыбызны күзгә күз карашып, туган тел эфиры янында сез бар. Сәлам юллыйм сезгә, хөрмәтле телевизор караучылар, һәм бүгенге героема Асия Зайнуллина, Асия Кәрим кызы бездә кунакта. Әйтеп үтәсе килә, үзе тормыш дәреслекләрен, авырлыкларын үтә. Бәхетне сынаулардан шигә-шигә, шатлыкларын үз-үзенә ия. Булдыклылыгы белән, тырышлыгы белән күперләр салып, кеше күңелләренә җырлары белән кагылып яшәүче ул Асия. Хәерле сәгатьтә. Хәерле сәгатьтә. Ничек кәефләр? Кәефләр бик әйбәт, сез шылтырату белән ашыгып, сезне сагынып, сезне күрәсем килеп, йөгерә килеп җиттем. Менә инде туган телдә бик күп кенә үзаллы иҗатчылар җырлары белән пәйда булып, халык күңелендә урын ала киләләр. Шуларның берсе соңгы аралыкта бигрәк тә син дип әйтер идең. Әйдә без бүген җырлый матур иттереп, ул кем икән, аның үткәннәре ничек икән, тормышы ничек икән, язмышы ничек икән дигәннәргә берникадәр җаваплар юллык та күңелләрен хушландырыйк әле. Миякә кызы Сатый авылында туып үскән, бәләкәй чакларына юл алабыз Асияның. Василия апа белән Кәрим абый һәм инде ике бала дөньяга килгәнсез. Шулай бит? Әйдә киттек. Ничегрәк үзеңне кичкенә чакларыңнан хәтерлисең? Кичкенә чагымдан мин инде бәләкәйдән менә без бит инде авыл балалары булып үстек. Эшләп үстек, матур иттереп, әниләр чыгып киткәндә йырлап үстек. Менә туганым белән без инде мин концерт куядыр имаңа әниләр чыгып китү белән, теге әниләр бит элек ашларга йөри торганнар, алар чыгып китү белән микрофон урынына то пычак алыйкман да, то тарак алыйкман. Мин йырлыйм, туганым теге сәхнәдә, мин сәхнәдә бит инде ул мине тыңлап хлоп итеп утыра. Тамашачы. Тамашачы минем әйе. Шулай иттереп без бик теге гади генә семья булсак та, туганым белән бик матур иттереп үстек, ике бертөк бит инде семьяда. Әниләр конактан кайталар, теге элек бит инде күчтән нәрсә, берәр печень өлешәй, берәр печень, берәр теге бавырсак, берәр кәнфит, шуны без бер вакытта да теге бер генә утырып ашамадык. Әниләр алып кайтса да, шуны 4кә бүлеп, бергә чәй эчеп утыралар як менә. Ничә яшь арагыз энең белән? Безнең энем белән 5 яшь ара, ул мин 67, ул 72 елга. Без бик тату, андый белмим, мин күп семьяларны беләм, теге аралары да зирәк зуррак дип бит инде ул хәтлем теге тату юктыр. Без туганым белән шул хәтлем менә әнинең воспитаниесыдыр инде ул бит инде әнидән килә. Әле менә мин кичәгенәктә шулай уйлашып, уйтарам бит инде. Ни хәл безне әни шушы хәтлем тәрбия бирде икән, нинди сүзләр белән үрәтте икән бу хәтлем безне тату булып яшәргә дип уйлыйм менә. Әни белән әтинең үз хезмәтләре бар бит инде. Эшкә чыгып киткәндә аш-суга гына түгел, икәү калганны хәтерлисең. Кемнәр булып, нинди хезмәт салдылар алар Сатыйда? Безнең әти бит инде гомер бакый лесхозда эшләде, тракторда. Әни безнең ашханада эшләде. Менә әтием инде шул күп еллар 72 елдан бирле шул лесхозда эшләп, 93 елны, конечно, менә безнең Миякә районында бит бөтен таулар бит, тау арасы. Шул тауларда шушы агачлар утырып йөргәндә трактор әйләнеп, безнең әти бик ни бул аварияга эләгеп, шуннан бирле аяксыз ятып 30 ел почти инвалид булып ятты менә. И Аллам, ничә еллар без әле бу тәңгәлгә кайтырбыз Асия, чөнки син шул кадәрлек матур иттереп тәрбияләп әтиеңне соңгы юлга чыгарткан кеше шулай бит. Ә менә кичкенә чаклардан ниндидер кем җырлый иде? Василия апа җырлыймы, Кәрим абый җырлый идеме? Кемнән дә килгән бит?
Безнең әти йырлагандыр ул. Элегендә теге ошлардан кайталар да безнең әти ой морозны яратадыр инде. Аңа катышып без йырлыйбыз. Ну әтидер инде. Но әнинең нәселендә безнең ярчылар тоже бар. Менә әнинең бер туган сеңлесе безнең иптәше белән Васим апа белән Сөләйман абый бөтен ошларны күтәреп, алар безнең бик матур йырлыйлар инде. Әйе, уен коралларында өйрәнергә уй булмадымы? Уен коралларында өйрәнергә бик уй бар. Мин бәләкәй чактан ниде фортепианода уйныйсы киләдер. Теге элек битендә кружокларга яздыралар. Мин фортепианога язласы килә. Әниләр бит мине баянда уйнатасы килә. Елда шул баянга бирәләр, мин баянга йөреп бетмим. Ул үскән чыга хәтлем шулай булгандыр инде. Шуннан соң әти бер мәне нигә җибәрделәр? Эшкә җибәрделәр дә шуннан миңа мандолина дип кайткан. Ну и таки фортепианога бирмәделәр. Мин әйтәм, нишләп шунда шул мәне фортепианога бирмәделәр икән? Мандолинага да чиртеп караулар булдымы? Менә ансы мин бер дә Теләк булмадымы? Теләк булмагандыр. Хәтерләмим мин аны бер дә. Баксаң, әти әнинең теләге булган бит. Аларның булган үз теләкләре. Ә минем үземнең теләк икенче якка бит инде менә. Соңдан еллар үткәч, менә бу фортепиано ягына гына калдырыйк әле урын бер матурлык. Теләк булмадымы? Кеше бит соңрак та шәһәр нигенә күчкәч тә теге тирәсенә якынайгач та үзенең хыялларын тормышка ашыра. Менә мин тапшыру башында синең хакта әйткән кебек, менә бит әле бер хыялың тормышка ашмый калган булмадымы шулай өйрәнеп карарга? Өйрәнеп карарга булмады, но кызымны өйрәтәсем килгән. Кызыма Айгөл фортепианога йөрмәде, но нык ним бар яшьтеп аңа йөртергә. Ул йөрде танцыга. Шуңа күрә фортепианога аны да йөртеп булмады. Аның үзенең теләге булмады. Аның үзенең дә. Шулай итеп матур итеп мәктәп еллары, мәктәптә җырлый торган булгансыңдыр инде шулай бит. Концертлары, чаралары, мәктәп балалары, сыйныфташлар арасында җыр белән син аерылып тора торган булгансыңдыр, шулаймы? Хоровойга йөрдек. Әйе, без ничәнче класс булгандыр? Исләмим, но без килгәнек менә Уфада съемкаларга да килдек без. Хор белән Клара Харисовна иде безнең хор җитәкчесе. Бик матур үткәрәдер менә укыган мәлдә мин гел хоровойга йөрдем. Ә безнең инде класста менә пениедан керәдер Флюр Юнусовна. Ул инде мине бик яратадыр. Асия сиңа йырчы булырга кирәк, оперный йырчы дип әйтәдер инде ул. Нидер шулай күргәндер инде. Ну менә тормыш мәшәкатьләре белән бит инде ничектер килеп чыкмады инде. Шулай булуга карамастан мәктәпне тәмамлагач, ни өчендер син икътисад юлын сайлагансың. Бухгалтерлар курсына юл алгансың әйдә шул турыда. Бухгалтерлар курсына юл алдым. Юл алдым да, но ул профессияны барыбер бик яратмадым. Ул әниләрнең ихтияры иде. Әйе. Бәлки мин аны бару яратмадым. Мин дә үземнең классташ кызым белән киттек без Салаватка, торговыйга. Мин әйтәм, ул заманда бит торговля как-то нирәгә торговляда эшләгән кешенең бөтен әйбере дә бер тамагы тук, өсте бөтен, әйе, шулайтыр без шундый нигә училищега китеп, шуны бетеп тамамлап, шул эш белән мин эшләдем. Но мин үземнең эшемне яратам. Кеше белән эшләргә яратам. Но аңардан соң мин барыбер укыдым, конечно, экономический факультет беттем. Югары белемдә алынган бит. Алдым, барыбер алдым, потому что бу дөньяда бит барыбер кирәк, МКСУны барыбер заочно булса да үттем. Анда да үзенең бер кызыгы бар инде. Бер эшле чыкты хәзер. Эшле алдым бер экзаменнан. Кайттым да, елым 40 яшь. Әти мәрхүм кәем. Бәйни эшләп елыйсың син инде. Ничек мәйтәм менә эшле куйдылар биттем. Бәйни менә яшьтә эшле куйганга кеше елап утырамын иде. Шундый кызыклыклары да бар инде тормышның. Һәм шул аралыкта яшьлекнең матур чагы әле 40-ка кадәр кире кайтыйк әле. Яратканнар булмый, синең арттан күз атканнар булмый тормаган. Мәктәп елларыннан да булгандыр, шулай бит беренчеләре дә булгандыр. Тормышка ашмый калганнары да булгандыр, хыялларының, уйларының яшьлектә шулай бит. Әле синең күзләр ут кебек янып торалар. Мин сөйләгәндә алар хакында уйлап утыра, Асия дип торабыз. Һәм инде син тормышка чыгасың Айгөлнең әтисенә. Ничегрәк яратып каушу булдымы? Узак дуслашып йөрүләр булдымы? Ул кайсы як егет иде, ничек гаилә курып кителде? Ничек дип әйтим икән миңа 18 яшь дип апа ул битендә. Син бит тормышка чыккансың шулай бит. Ну бәй, абдург алмаслар. Кияүсез калсам нишләрмен. Ну,
яратып дип, ярату, ул вакытта яратуның нәрсә икәнен белмисеңдер дип уйлыйм мин. Тукта, син аңа кадәрле башыңны югалтып, теге яшь кенә вакыт 16-17ләрдә бит инде хисләрен ташып килгән чагын булмадымы андый? Юк, андый булмады минем. Андый күз аткан егетең калмады, шулай бит? Юк, булмады. Димәк, синең тормыш иптәшең беренче ныклы хисләрдә булган. Шулай булып чыккан да, ул миннән бит инде ул олорак, бер 5-6 яшькә, ул 63-4 яшькәдер. Ул зоррак бит инде, армиядан кайткан. Аның артыннан чөнки безнең кызлар беш күз атып йөриләр. Мин инде теге ул миңа карагач, бар бит яшь якта шулай. Ничектер шулай килеп чыкты инде. Алама семьядан түгел, әйбәтләр бит инде, алама дип әйтәлмим. Теге 9 ел яшәдек. Туйлар ясап, Туйлар ясап, матур иттереп. Әти-әни риза булдылар маңа тормышка чыкканга, 18 генә бит. 18 генә риза булдылар инде, 18. Мин хәзер әйтәм, нишләп шунда ризалык бирдегез? Каршы да киләләр егез бит дип. Риза булганнардыр инде, кыз баланы бит үз вакытында кияүгә чыгып калса. Бәлки синең хисләрең шун икән дип тә күренгәндер инде ул. Әле үзем дә шулай дип уйлагач, шулай бит Асия. Бәй шулайдыр инде. Бала яраткач. Мин инде теге тормышка чыгып, мин күп балалы семья үстерәсем килә дип, балалар күп булсын дип. Әмма ләкин алай булмады, но Аллага шөкер, внукларым күп. Онуклар өчәү аларга да барып җитәбез хәзер. 9 ел шунда яратышып өйләнешкән, барыбыр да мәхәббәттә корылган гаилә. Ник юллар аерым китте икән? Асия, бу сорауны бирмәй булмый бит. Үткәннәргә үкенмим. Булганы буласы булгандыр, Ходай кушмаган эш юк. Шуңа күрә бөтен нәрсә үз вакытында булды. Аллага шөкер, кызым бар. Шунысына мин бик шатмын. Gitmez idim sizin yandan, әттияне туганнар, yazmışıma yollarıma, oldan yazıp koyganlar, sağ bulığızı koyanlar, әттияне туганnar, olda kütsün uçraşılar, birge jırlagan Тормышның төрле сынаулары аның араларында үтелгән. Барыбыр да икән сөйләшкәттек бит инде, тапшыру алдыннан да сөйләштек, булай да сөйләшкәнебез бар. Асия, шулай бит инде. Шулай да менә әйтеп киткәнемчә ниятләрең бик зурдан, максатларың, хыялларың булган һәм син аларга каршы бара белгәнсең. Шулар арасында иң теге йөрәкне өзеп торганы әтине 30 ел буена әни белән берлектә, әнинең үзенә дә игътибар кирәк бит инде, миякәгә күчәләр, шулай бит. Шунда инде хастага калгач, дибез инде, хастага калгач, ятып авыргач, әтине караулар, Аллаһ Тәгаләдән күпме гомерең бар, шул хәтле савап алгансың дияре. Шулай бит инде. Азакы көнгә хәтта телендә булдымы синең белән, шулай риза булып киттеме, Асия? Озак көндә хәтем телендә булды, бик матур ятты, без аны бик яхшы карадык. Аңа инде зур рәхмәт әйтәсем килә әнигә. Чөнки әни алай карамаса, бу хәтем ятмасы. Василия апа бит инде миякәнең үзендә яши хәзер, бер үзе генә, шулай бит. Берүзе Аңа генә. сәламнәр юллый әле шундый матур, җырлы, күңелле кыз үстергән. Василия апага яратып карыймы, безнең карыймы туган тел каналын? Карый. Карыйдыр инде, җырлары ишеткән вакытта канатландырып җибәрә торган әнкәйдер дип беләсе килә. Шулай. Шуңа күрә күңеле хушланып торсын без сөйләшкәндә Амин, синең шулай белән. булсын, Озын әйе. гомерләр телибез әни кешегә һәм бәхетле, язмышлы булып балалары сөенеп яшәсен дибез. Еллар үтә килә, синең нишләп яшьлектә булган хыялың соңрак кыбырдап бу җыр юлына кереп китәсе килә. Кайсы вакытта син Асия, менә син үзаллы эшкуарлык белән дә шөгыльләнгәнсең, барыбыр да булдыралганча. Үзеңнең теге элеге алган сатучы һөнәреннән дә бик яраклашмыш, ул яклап та син юклыкларыңны теге ямау дибез бит инде без, авырлыклар белән ямала килгән дөньяның юклыкларны бар иткәнсең, алары да бар. Аннары Миякәдә үзең айрым бер рәвеше тапшыруның Себергә китеп, Себер акчалары эшләп йөреп бит әле. Ничә ел анда булдың? Себердә 20 ел. Искитәрлек хәзер тукталабыз, Миякәгә кайтып, яхшы йортлар салып, шулар арасында син сагынылган яшьлектәге шушы җыр таләп иткән йөрәгеңне, булмышыңны туган тел аша, башка радио каналлары аша тормышка ирештереп, халыкка якынайта башладың. Ник шулай озак килдең бу юлда? Мин инде үзем дә шулай уйлыйм, ник шулай озак килдем икән дим. Но
шуңа тагын кабатланам, Ходай кушмаган эш юктыр дип апа, шуңа күрә менә бер көн ул мин Уфага килеп урнашкач та миңа ничектер шылтыраттылар, менә вокалга йөрисезме дип инде. Мен әйтәм, булар минем йырлаганны беләм икән дип. Отказ бирдем. Бер шылтыраттылар, ике тагын шуннан соң эштә ничектер бер хатын килеп керде дә, шулай менә шулай йөрим. Шуны аңардан сорашып бит инде. Менә языкта Киевда ведет вокалга, менә Азали Рашитовага йөрим дип бит инде. Мен әйтәм, миңа да телефоным бирегез әле дим. Шундый нигә килеп җиткәнмен дәрәҗәгә бит инде. Сорадым да, ничек звонить итим икән дим бит инде. Шуны шылтыраттым бит инде, шылтыратып йырларны җибәрергә кушты бит инде. Шуннан соң давайте килегез прослушкага дип инде, сразу яздырырга дип инде. Мен әйтәм, мин бит йырлый да белмим. Юк, йырлыйсың, матур йырлыйсың дип бит инде. Шуннан шул Азали Рашитовага килеп, вокалга йөреп, менә һәр кем мен әйтәм, ул кешене бит миңа просто так Ходай җибәрмәгән инде. Шулай итеп мин вокалга йөри башладым. Һәм бүгенге көнне синең төрле тәңгәлләрдә язмаларың яңгырап тора. Шулай бит. Шулай, шуннан соң шул вокалга йөргәндә бит инде, менә тагын бер егет безнең белән йөридер, Булат Хурамшин, ул әйтә, Осяпа ди, Зифа апага ди шылтыратал, ул сиңа нык матур йырлар язып бирәчәк ди. Монсы да бит мен әйтәм, тагын бер Ходай эшкәртә бит дим. Шуннан сезгә шылтыраттым бит. Неужели мин Зифа апага да шылтыратырмын икән дим бит. Шулай итеп, менә сез миңа шундый матур йырлар язып бирдегез, рәхмәт әйтеп үтәсем килә. Теге шундый олы шәхес артистларга язган йырларны мин дә сездән алып йырлап бирим менә бүгенге көндә. Sandıklar açtım da toptum yaşligimning kulmagan. Qo'lima oldim, o'yga qoldim, to'lashdi ko'ngillarim. Yillar o'tgan kulmagimni kiymagan menida kibik. Yaratilgan shoqlar bo'lgan suymagan menida kibik. Yillar o'tgan kulmagimni kiymagan menida kibik. Yaratilgan shoqlar bo'lgan suymagan menida kibik. Сибир нинди җилләр тартты анда сине? Нинди сәбәп булды ул якка чыгып китәргә? Элек бит шундый ни бар, Себергә кемдер чыгып китә, кемдер Үзбекстанга чыгып китә, без Себергә чыгып киттек. Шулай итеп Себердә 20 ел. 20 ел ул Зур гомер. бөтен яшьлек шунда үтте. Канәгатьме? Менә бу Сибирдә йөрелгән, әйтәләр бит, теге үзгәреш икеләнү була кешедә. Тормышыңда ниндидер үзгәреш кертергә икеләнеп торасың икән, туктала. Икеләнүләрне артка куеп, хәтта кайбер кеше яңгылыш адым ясый. Яңгылыш дигәне бөтенләй юньсез түгел. Үзенә каршы. Менә шул адымны да Аллаһ Тәгалә юкка гына эшләтми аны. Ул, димәк, менә бу якны калдырып, кискен теге икенче якка юнәлеш алып, үзенә соңдан яхшылык киләсе ягына бурыла дигән сүз. Шулай булдымы синең өчен Себер? Шулай Себерне мин бик хатирәләрем бик матур, мин бөтен яшьлегем үтте. Анда нык матур итеп яшәдем. Аллаһка шөкер, Нефтеюганскида. Дуслар да күбәйе, эшем дә әйбәт. Себер акчаларына менә сез әйтмешли, үйләрне дә төзеп кирдем, Аллаһка шөкер. Кызымны да укыттым. Себер белән минем хатирәләрем бик матур. Минем бер дус, мәрхүм инде кызганычка каршы бик музыкаль, бик күп гомерләрен Себер якларында кайтып җырлыйдыр иде. Кайткан саен Себер турында куплетлар алып кайта, Себерләргә барган идек. Байырбыз дип акчага, мин киләсен белмәгәннәр, сипмәгәннәр бакчага. Зифа кайда да тырышып эшләп алырга инде ул акчаны диде. Салкынлыклары, барыбер җилеккә үтә торган авырлыклары булмый калмаган бит инде. Әмма ләкин шул кадәр тырышлык белән куйган дөньялар бүген рәхәтлеген күрсәтә сиңа. Аллаһка шөкер. Һәм бу Миякәт йортын әйттек. Миякәнең йортларын калдырып, бүген исә Уфаларда. Син хәзер инде иҗатка да шумдың. Үзең дә Уфаныкы булып киттең. Шулай да синең күңелеңдә бер урын яши. Ул энең. Ул бәләки шаклардан бүгенге хәтле синең шатлыкларыңда, бәхетле минутларыңда күңелеңне тырнап торганнары да ул энең. Шулай бит? Шулай. Энеңнең язмышы хакында берникадәр әйтеп үт. Һәм бүгенге көнне Тимурны, аның улын, анардан калган бердән-бер баланы шул кадәрлек ярдәм кулларыңны сузып, анарга бу тормышта югалмаска ярдәм иткән апа булып калгансың. Әйдә, шул хакта сөйләтми булмый. Туганым белән бит без нык әйбәт мөнәсәбәттә, без аның белән көн буена да сөйләшеп утырырга, көн дә сөйләшәбез менә. Көннәр буена сөйләшәбез. Әни дә инде шылтыратада нәрсә сөйләшәсең? Сөйләшәбез инде, мен әйтәм. Иртән туганыбыз әйтмичә калганы юк. Иртән дә әйтә алмый, обед дә әйтә, кич тә әйтә. Көннәр буена туганым белән сөйләшәбез.
Но аның язмышында ул ширләп китте. Ширләп киткәч бит инде как раз менә ипте аңа хәтлемәле иптәше белән алар бит инде үзенең иптәше, беренче иптәше белән аерылдылар. Беренче иптәше үлде 34 яшьтә. Бик нык ширләп безнең килен бик матур яшиләр. Без яраталар инде аны. Ну, үлгәнчегә көненә кадәр бергә яшәдек. Бергә татулашып, сөйләшеп. Туганымның икенче гаилә бик яхшы, бик матур иптәше. Менә хәзер аның белән дә 20 ничә еллар гомер тиз үтә бит инде. Туганым бик ширләп китте. Тимурның үскән чагы бит инде. Тимур Резида шул нык ширләгәндә, син, Асия, пожалуйста, Тимурны алып барырсың микән укырга ди. Аны мин алып барган инде. Менә Аль-Мухаммедов музыкаль школа гимназияда укыды. Тимурны шунда укырга алып барып керттем бит инде. Керттем дип үзе керде. Ул бик талантливый безнең. Конечно, арттан этәргә кеше кирәк. Но үзеңнең талантың булгач, анда син все равно керәсең инде. Аны биттек, аны биткәч бит инде. Тимурның укытучысы да тәүдә баянга кергәник, баянда ул бер атна гына укыды да, шуннан соң трубадан керә торган укытучы бит инде. Мин дә трубач ди, ничек трубач, син бит баянга кердең әйтәм. Миякәдә школаны бетте, баян белән бит инде. Юк, менә ул миңа бу трубач буласың дип әйтте ди. Мен әйтәм, ладно. Бүгенге көндәге минде ул. Без аның белән Москвага киттек, Гнесинка бетте ул. Хәзер ул трубач безнең Москвада матур группаларда, мен аны бик белеп тә ишетмим, но бик яхшы итеп эшләп йөри инде. Синең горурлык булып тора инде ул. Безнең минеке генә дә түгел, туганымныкы да, әниемнеке дә, ул бөтенебезнең дә горурлык безнең нәселдә. Бергә матур үткән узганнары да, юк чаклары да, бар чаклары да, кайгылар килгәндә, шатлыклар бүлгәндә, сезгә килдем, сезгә киләм туганнарыма, читләп үтми безне абзарлары да, читләп үтми безне алтаңнары да, бәхет теләп яшин, гомер теләп яшин, исәнлекләр теләп яшин туганнарыма, бәхет теләп яшин, гомер теләп яшин, исәнлекләр теләп яшин туганнарыма. Менә бу тәңгәлләрдә бергә булганда, синең ашадан аша үтеп, тормышыңа бераз кагылмыйча, язмышыңда ниләр булганны сөйләшмичә, кызыксындыра торган, үзеңне дә кызыклы дулкыннарга килә торган сорауларны алдан биреп булмый. Менә буларны үтмичә. Шуңа күрә хәзерге вакытта минем сиңа әзерләгән кызыклы сорауларым бар. Бу сорауларга кыскарак җаваплар кирәк булыр һәм үзеңнең күңелеңне кушасың. Әрнүләрне ишеңә җыясыңмы яки берәрсенә сөйлисеңме? Безнең бөтен сөйләшкән туганым да әни инде. Дустың бармы әхирәтең? Сыя торган серләреңне күңелендә бер кемгә дә чыгармыйм дигән йозак астында. Юк, андый кешеләрем юк. Ник әхирәтлек сирәгә иде дип уйлыйсың син бу дөньяда? Ни җитми әхирәтләр арасына? Ышаныч җитми. Иң мөһиме ышаныч җитми. Уйларымны арендага бирер идем. Төнне йоклап булмый дигәннәр. Төнне ничек йоклыйсың син? Уйлар сине кайсы вакытта борчый? Күбрәк. Төнне мин йоклыйм бик әйбәт. Менә передачага киләм дигәч кенә һеч көн йокламадым. Һәм үзең гел кешегә ярдәмчел булгансың. Менә син әйтеп үткәннәрдән тыш, үзеңә тормышта иң зур ярдәмчең Аллаһ Тәгаләдән кала, кем дип уйлыйсың син? Беренчедән үземә үзем ышаныч, но бу ышанычны миңа бирә бит инде. Беренчедән минем әни, икенчедән туганым, өченчедән минем балаларым. Иң ышанычлы кешеләр шулар. Әйе, әле барып җитмәбез. Ай, оныклары турында ул сөйләшкәндә бөтен тавышлар үзгәреп китә телефоннан да. Шулай бит инде Айгөлнең гаиләсе турында бик матур гаилә. Кешеләр торып начаррак була алмый. Тора начарлыгы күренә генә без аны аңлыйбыз начар икәнен. Бер карашта әйтә аласыңмы ул кем икәнен? Әллә юкмы сиңа аралашырга байтак вакыт кирәкме? Гомер үзе бара, папа, кешене уже күрү белән сканировать итәсең. Чөнки тормышта төрле кешеләр булды, уже кешене күрәсең дә, мин үзем шулай инде менә. Уже мин аны кирәк кешеме ул миңа, кирәк түгелме, мин аны уже через скан үткәрәм дә, уже күрәм. Үзеңне нинди сканнар аша үткәрдең? Элекке Асия белән бүгенге Асия, синең өчен кемнәр алар? Үткәннәрдән мин аерылам, конечно, күбрәк, потому что хәзер бит инде әзрәк менә картинай буларак уже әзрәк түземлерәк,
Яуаплыраак. Уже өзің үшін бек яшамайсың битинде, внуклар үшін, но уже азыраак рамкадайын. Кеше әйткәнне тыңлый торган кеше боласыя. Юк. Юк. Үз сүзлеме? Үз сүзле. Нидән кызарасыя? Мин ансын менен вообще белмим. Кызарганыңны хәтерләмисеңме? Менә рәхәтенә йоклыйм ди, кызармыйм ди. Рәхәт кешесең икән син дә энергетик әйбәт. Япма. Әни рәнҗитә ала юктан гына сине. Нахак сүз. Сирәкме ешма шуны ишетүләр? Мин аңа бик игътибар иткәнем юк, но кай бик ишеткәнем дә юк, но кайбердә ишеттерсәләр, нахак сүзне яратмыйм. Авыр кичерәсең. Авыр кичерәм. Нишлисең шунда? Җавап бирергә магу. Аха. Җавап бирергә Кат итеп. Кат итеп бирергә магу. Әйтмичә калмаска не магу, әйтәм. Күбрәк син биреп торасыңмы? Акча синнән сорыйлармы? Биреп тора әле. Мин сорыймдыр. Бер дә ошамаган бит, әйме, телевизор караучылар. Элегрәк мин бирсәм, хәзер может мин сорыймдыр, төрлечә була. Үзем дә бирергә магу. Кайбер вакыт кеше өчен яхшылык эшлисең дә, еллар үткәч, менә бу бик ассызыклый торган сорау. Еллар үткәч шул ук кеше әйтергә мөмкин, ә мин синнән сорадыммы дип. Андыйлар бар. Булдымы шундый хәл? Бар, андыйлар бар. Ул бөтен кешеләрдә бардыр дип Бар уйлыйм. ул. Бар. Не эшләйсегелек дисең шуннан соң. Әйе. Әмма теге шул кадәр үткән елларны кире кайтарып булмый. Шулай бит. Аңа инде Ходайга гына ышанып торасың. Менә шундый теге күңелендә бу сүз белән әйткәч, инде әйтәсезгә химия йөрткән, юньсезлек йөрткән кешеләр күп очрадымы? Сиңа менә әлеге вакытта социаль челтәрләрдә хейтерлар дибез бит инде, алар бар. Тормышта да барлар алар. Очраганнардыр, но мин аларга бик игътибар итмим. Миңа бөтен кешедә әйбәт күп инде. Минем әни дә әйтә, синең өчен бөтен кешедә әйбәт, бөтен кешедә яхшы ди, кешене аермыйсың син ди. Ник кешене күрмисең, олам, ну күрәм мин аны, но күрү белән бит инде теге эштә может калдырамдыр. Алда бит инде кешене барыбер сыныйсың әзрәк. Олама дип кенә итеп булмый бөтен кешене дә. Кайбердә сынап та куясың. Йөрәктә яшәгән иң зур яра, проблемалар, авырлыклар булмый тормаган бит инде. Нинди яра яши күңелеңдә? Минем андай яра юктыр дип уйлыйм. Яра дигән сүз менә теге үземә кагылган түгел, яра менә быел бит инде ял итәргә барып кайттык, үзегез дә беләсез. Менә шул яра минем әти ширләгәндә шушыларны белмәдем микән, ни шушында алып килдерим дигән менә шушы яра. Хөрмәт күрсәтеп кала алмаган өчен күңелдә. Әйе, хөрмәтне без аңа күп күрсәттек, но именно шушында, әйе. Шушында алып килсәң, бәлки ул аякка баскан булар иде дип. Соңгы вакытта гына булган бер зур шатлыгын әйтәлек, генә күңелсез, көйсез дулкыннарда калмыйк. Менә ял итәргә барып кайттык. Бик шатланып. Искә төшкән саен елмайда. Әйе, бик матур итеп биреп кайттык. Ял урыны дигәндә, гомумән менә мондый вакытта, кайбер шимбә, якшәмбеләр бар бит инде, кайда ял итәсең, ничек ял оештырасың үзеңә? Син кешеләргә оештырышып, бергә оешасыңмы, яки үзең өчен күбрәк үз алларак ял итүне сайлыйсыңмы? Минем ял вообще юк. Но ял итәм мин, менә балалар кайта бит инде. Балалар кайткан саен шуларга өстәлләр әзерләп, менә шушы минем бөтен ял. Әйе. Или кайтып миякәдә өйне җыештырып киләм, бөтен ялым шул. Һәм әгәр дә тылсым таягың булса, аның да төрлечә әйтергә мөмкин, без әле андый мөгъҗизәләр тудырмасаң да, тылсым таягыннан 3 нәрсә сорасаң, минем өчен шуны эшләсәң иде, тагын икенчесе шуны теләр идем, өченчесендә бәлки, әйдә өчәү бигрәк күңелегез киң икән дисеннәр, берәүне генә сорасаң да килеп чыкса яхшы. Ә без ичне сорап карыйк. Беренчесе инде мин менә әниемә тазалыклар теләрим, матур итеп яшәсен, рәхәтләнеп яшәп калсын идем. Үзе өчен тазалыклары белән. Икенчесе инде менә балаларым, кызым үзенең теләгән телекләренә ирешсен, балаларның кайгы хәсрәт күрмичә, игелекләрен күреп яшәсен, балам бәхетле булсын. Икенчесе. Өченчесе инде үземә дә бәхет теләрим. Бәхет теләп менә үземнең туганнарым белән, балаларым белән, әнием белән озын-озак матур итеп яшәү, шушы бөтен гаилә темасына дигәндә шушы. Үзеңә бәхет теләгәндә тагын да шул кичерешләр кайтсын иде миңа. Гашыйк булсам иде, үземнең җырларымны аңа карап җырлый алсам иде, аның күңелендә дә шундый уйлар уятсам иде,
китапларда гына түгел, романнарда, киноларда караган мөхәббәттә яши алсам иде дигән бәхетне теләп күз алдына китерәсеңме, яныңда шундый кеше буласын киләчәктә? Китерәм, бәлки андый сер итеп кенә әйтәм, кешем бар. Менә аның белән шулай матур иттереп, алда көннәрдә дә яшәсәм, бик бәхетле булар идем. Бу сергә сак кына кагылабыз без, чөнки күз тидерәсе килми. Шулай бит асы. Шулай. Әйбәт булсын, яхшы Счастье любит тишину. Дәптәрес. Иш кагыйдә тормышта сиңа алып барырга тормышыңны ярдәм итә. Нинди кагыйдәләргә буйсынасың? Гомумән син кагыйдәләргә буйсына торган кешеме? Үземнең менә шушы уйсүзлекләрдер инде ул минем. Шушыны эшлим, барыбер шуны эшләячәкмен дигән. Җәтлелегеме? Әйе. Килеп чыга бит. Килеп чыга, килеп чыкмаса да чыгарабыз. Әйе. Оптимизмы, пессимизмы шулай да уйсүз булса? Оптимист. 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 Җырларыңда да сизелеп тора. Комплекслары бармы синың? Юктыр дип уйлыйм. Юкмы? Юк. Узатка килгән була, вәгъдәләр биргән була, өрмәгән урындыкка да утыртмам дигән була. Карадым күзләреңә, ышанмыйм сүзләреңә, яратканнар сөйләп йөрми, ярата сүзсез генә. Карадым күзләреңә, ышанмыйм сүзләреңә, яратканнар сөйләп йөрми, ярата сүзсез генә. Бер генәм дигән була, син генәм дигән була, йөрәгемне яулап алдың, яратам дигән була. Карадым күзләреңә, ышанмыйм сүзләреңә, яратканнар сөйләп йөрми, ярата сүзсез генә. Карадым күзләреңә, ышанмыйм сүзләреңә, яратканнар сөйләп йөрми, ярата сүзсез генә. Яратканнар сөйләп йөрми, ярата сүзсез генә. Яратканнар сөйләп йөрми, ярата сүзсез генә. Язмышыңда аңлаштык бит инде. Бәхет китәсең, матур иттереп, җырлашып яшәүләр парың белән китәсең. Ниләр үзгәртер идең үзең өчен? Менә Миякәдә йортың бар. Кайтып йөрисең анда. Шулай бит, бик матур салынган. Аннары монда матур итеп яшисең, балаларны күтәрешәсең. Эш оныгыңны хәзер матурлап бетереп куябыз, тапшырны үзеңнән сөйләтеп. Әнә бит аның йөзләре инде елмаю йөгерә. Шулай да ниләр үзгәртер идең? Ниләрне кабатламас идең тормышыңда? Бу ахырдагы сораулар аныклар алдына. Мен инде кубатламасым дип үземә дә шул сорауны биргәнем бар, но Худайдан үзе белмәй. Алар барыбер кабатланыр. Үткәннәргә үкенмим. Буласы эшләр булган, киләчәктә матур тормыш булсын дип кенә телим. Оныклар, эшәүләр, исем шәрифләрендә әйтик әле. Ниндиләр алар? Минем Самирочкам, олы внучкам, көтүп алган внучкам, бик без аны 3 ел көттек. Аны инде син долгожданный дисәң, инде битләренә нурлар сибелеп. Икенчесе Султан, ансы безнең подарок, әнигә туган көндә тапты кызым, 25 июньдә. Өченчесе Амирчик безнең, ансы да ни бит инде, төпчек. Алар бөтен шатлыгым шул инде минем. Кайлардадыр йөриләр, кружокларга дибез, түгәрәкләргә язылалар һәм музыкаль яктан нәнәйне, картинәй дип әйтәләр дидең, кабатлаучылар бармы арада? Күренәләр назар. Малайлар безнең хоккейга йөриләр, кызым художественный гимнастикага, но минем белән йырлый. Минем йырларны савыт юганда да карап торам. Әйе, йырлап. Ул мине теге сахнага чыгар алдыннан инде моналай биергә кирәк, тегеләй биергә кирәк, яшьләрчә былай бие, алга кара. Веш шулай итеп үрәтә мине. Сине яраткан дөньяга, сине яраткан телевизор караучыларыбызга, җырларыңны тыңлаучыларыбызга күңелеңдә ни бар, шуны әйтеп калдырырга мөмкинлек бирәбез. Мин менә бөтен тамашачыларымы яратам, бөтенесенә бәхет телим. Шатлык, кайгы хәсрәт күрмичә,
туганнары, балалары, әни әтиләре белән тик изгелектә генә яшәсен. Һәрбер кеше, һәрбер семьяга шундый яхшы көннәр, яхшы кәефләр. Алда киләсе менә яңа еллар, бөтен кеше хәзер уже әзерләнә башлады бит инде. Киләсе еллар безгә менә бәхет, шатлык, тазалык, именлек, шушы сугышлар бетсен ие. Шушы кайгы хәсрәтләрдән кешеләр арынсын ие. Шушындый шатлыклы ниләр генә телим бөтен халыкка. Ә мин инде Асияның килүенә рәхмәт әйтеп, тагын да тапшырубыз берәүгә, бер тапшыруга байыды. Тагын да бер матур герой аша җирдә барыбер матур күңелләр күп икәненә инандык. Шуңа күрә дә әйтеп куясым килә, планнар аптыратмасын, нәтиҗәләр аптыратсын. Ни телисең шул булып, яраткан эшләрең, хезмәтең, моңлы җырларың аша максатларыңа ирешүләр уңышлы нәтиҗәләргә алып килсен, Асия. Әйтәсем килә, син тормышта үз агашыңны сайлагансың. Һәрберебезнең ул үзенеке бар. Һәм шул агашыңда сайрапмы сайрыйсың, үзеңнең күңелеңне сайратасың. Ә беләсеңме, мин кайдадыр укыган идем. Кош ботакта сайраганда, ботак сынып китмәс микән дип, ботакка таянмый, канатларына таяна. Ул сына башласа да шул агаштагы ботак оча һәм түбәнгә төшмәй канатлар аркасында күккә күтәрелә. Булган авырлыклар, кытыршылыклар артта калыр өчен мин күбрәк Асиялар булсын арада, шундый матур ханымнар дияр идем. Канатлы бул, җырларың белән, киләчәктә бәхетле, парлы язмышың белән, оныкларың, балаларың белән, һәм инде алда булган гомерләреңдә әле онугың белән дә нәнәйле, кызлы нәнәйле җырларыңны ишетербез дигән теләктә калабыз. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, әйе, матур очрашудан соң сезгә ни әйтеп калдырасы килә. Көн үтеп бара. Бер генә яхшылык, бер генә матурлык белән очрашсаң да юкка үтмәде дибез. Кабатлау булса да, әйткәнем бар бу турыда. Ә кайбер кеше әйтә, үтеп бара. Бер җүндә эшем булмады бүген, булды, безне карадыгыз. Безне карадыгыз да, сез безне карап илһамландырдыгыз безнең җаннарны, ә без сезне илһамландырдык. Шуңа да бу булышмаганнары, барып өлгәшмәгәннәренә булай диек. Ул көн буласына күпме тырышлыгың салынды тыңлаучым, телевизор караучым. Аннан ары булмый икән, иртәгә яхшырак була дип өметтә калык. Булдыра алганча көнне дәвам итеп карадык бит инде. Шулай калсын. Киләсе күрешүләргә кадәр. Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в нашем ресторане «Обширон». Приглашаем вас насладиться вкусом и атмосферой уюта. Познакомьтесь с нашим разнообразным меню, в котором вы найдете блюда для каждого вкуса. Надеемся, что вы полюбите наш ресторан и станете постоянными гостями.